Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Шатлыклы вакыйга хәрби хезмәткәрнең гаиләсендә бала туган. Театральләштірілген томаша, концерт программасы һәм бүләкләр Тукай районының төп сабан туе Кызыл Байрак авылында узды. Шолда санитар-экологик 2 айлык тәмамланды. Исегезгә төшерәбез, ул 1 апрельдә башлап 31 майга кадәр дәвам итте. Бүген башкарма комитет җитәкчесенең 1 урынбасары Илья Зуев нәтиҗәләр ясады. Эшләрнең төп төрләре чүп-чардан һәм яфраклардан чистарту, агачларны һәм куакларны кисү, коймаларны ремонтлау. Өмәләрдә барлыгы 50 меңнән артык кеше катнашкан. Несмотря на проделанную работу, проблемы на территории города создают несанкционированные свалки. Их выявлено 37. В настоящий момент практически все они устранены. Это текущая работа, которой занимается администрация районов. Әмне рөхсәтсез чүплек ясаучыларны җаваплылыкка тарталар дип хәбәр итте Илья Зуев. Административ хокук бузулар турында инде 147 беркетмә төзелгән. Ирен йөклелек дәвамында күрмәгән хәрби хезмәткәр кыска вакытлы ялга 9 айдан соңына кайта ала һәм шатлыклы вакыйга Мишалда сугышчының хатыны һәм сабыен балалар тудыру йортыннан чыгардылар. Яшь әти бәхетле мизгелләрен туганнары һәм якыннары белән бүлеште. Мы приглашаем маму и долгожданную дочку. Күптән көтелгән очрашу, Зверь кушаматлы сугышчы үзенең якыннарын 9 ай буе күрмәгән. Ир хатынын һәм кызын бала тудыру йортыннан чыгару тантанасына кайтырга бик теләгән һәм барысы да уңышлы килеп чыга. Ул моңа бик шат. Бик шат инде. Борчылып торам инде менә. Хатынымны, кызымны күрәсем килә бик нык. Сагындым аларны бик нык. Яшь әни Надежда да бик борчыла. Бу аларның икенче баласы. Кызга Ева дип исем кушканнар. Аның абыйсы Матвей да бар. Быел аңа 7 яшь тула. Чолылы якыннары һәм туганнары арасында күз яшьләрен тыя алмый. Бек сөендек белгәч кыз икәнен. Сентябрьдән бері күршмәдек теге елга. Малай сагына бек нык. Без олар әленей җиңелрәк кичерәбез балалар белән. Балаларга аңлату авыррак. Һәр көн нигә сине садиктан бүтән кешеләрне әтиләр ала, мине юк ди. Нигә мине син генә әйтәсең садикка әти түгел? Хәрби хезмәткәрнең гаиләсенә бүләкләрне күпләр әзерләгән. Шалдан акчалы конверт, республикадан яңа туган бала өчен тулы комплект. Вручение подарков от имени города и символичная сумма в размере 100 000 рублей для того, чтобы в период, когда новый малыш в семье появился, все необходимые траты, которые нужны, можно было бы обеспечить. Яшь әти әнинең шатлыгын уртаклашырга аларның якыннары һәм туганнары килгән. Котлау әйтәсем килә. Аларга балаларын үзләре тапканнар, үзләре кадерләп үстерсеннәр дип шундый теләктә калам. Саулык, сәламәтлек. Бүген безнең шундый шатлыклы көн. Онук бар инде. Менә бунышка туды хәзер. Аллага шөкер. Исән сау гына булсыннар. Павлик бунда исән сау гына сугыш кырларына кайтсын әйәнеп. Шулай булсын инде менә балаларын үзләре үстергә язсын инде. Бүген бик бәхетле көнебез. Бүген кичә малайыбыз кайтты. Кунакка отпускага. Бүген онугыбызны чыгаралар. Бик бәхетле көнебез. Безнең 4 малайыбыз бар. Бусы 3нче малайыбыз. Хәрби операциядә отпускага кайтты. Бик нык яратам. Күпләр горурлана, чөнки хәрби хезмәткәр сугыш кырында үзен батыр һәм фидакар яклаучы итеп күрсәтә, аның гаиләсенә шәһәр һәм республика ярдәм итә, һәм аңа барлык хәрбиләрнең якыннары да өмет итә ала. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Тукай районының төп сабан туе Кызыл Байрак авылында узды. Бәйрәмгә районнан гына түгел, якын тирә шәһәрләрдән дә килделәр. Оештыручылар төрле конкурслар, театральләштерелгән томашалар, концерт программасы һәм күп бүләкләр әзерләгән. Сабан туй кунакларын милли биюләр һәм җырлар белән Айдар Файзрахманов җитәкчелегендәге дәүләт фольклор ансамбле каршы алды. Милли ашлар һәм бәйрәм ризыклары да сөендерде. Тукай
районы башлыгы вазыйфаларын башкаручы Рөстәм Закиров кунакларны район казанышлары белән таныштырды. Авыл җирлекләре экспозицияләре буенча экскурсия үткәрде. Авыл хуҗалыгы предприятиеләре нәтиҗәләре турында сөйләде. Майданда бәйрәм кунакларын театральләштерелгән тамаша көтә иде. Аннан соң иң яхшы кыр эшчеләрен бүләкләү тантанасы узды. Моннан тыш Күңел радиосына һәм Тукай районының күп еллык эшчәнлеге өчен радио җитәкчесе Лилия Мәхмүтова да бүләкләнде. Баш мөхәррир урынбасары. Бәйрәмнең мактаулы кунаклары Россия Федерациясе Дәүләт Думасы депутаты Айдар Метшин, Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Василь Шайхразиев, шулай ук Чаллы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Венер Харисов. Быелгы бәйрәм барлык Татарстанның тормышында көтеп алынган матур вакыйга әйләнер. Һәр кемгә туган мәдәниятебез, гөреф-гадәтләребез һәм йолаларыбыз белән танышу мөмкинлеге, үзара алышудан туган шатлык хисләре бүләк итәр. Сабан туе онытылмас тәэсирләр калдырсын. Хезмәттә һәм иҗатта яңа казанышларга рухландырсын. Хөрмәтле авыл хуҗалыгы хезмәткәрләре, сезне барлык 544 мең Яршаллы халкы шәһәре исеменнән сезгә зур рәхмәтемне җиткерәсем килә. Чөнки сез армый-талмый шәһәр халкын азык-төлек продукция белән тәэмин итеп торасыз. Без сезгә зур рәхмәтлебез һәм без сезгә баш иябез. Бәйрәм белән Флагны күтәргәннән соң Сабан туйга старт бирелде. Димәк, ярышлар вакыты җитте. Һәркем гир спортында, балык тоту, капчыклар белән көрәштә, бүрәнәдә йөрүдә, ат чабышларында катнаша алды. Яңгыр яуып торса да, кәефләр шәп, бәйрәм белән сезне. Кәефләр шәп, һәр ел сайын йөреп торабыз. Кызык балалар белән әле уйнадык кына. Тегендә хәзер безнең чира җитте уйнарга. Суы җылы, рәхәт кирсәң. Азартка кирип китәсең дә. Шәп. Бәйрәмнең иң югары ноктасы булып милли көрәш буенча көрәш ярышлары тора. Абсолют батыр исемен Тимур Сафин яулады. Аңа төп бүләк сары һәм шулай ук 70 мең сумлык сертификат тапшырылды. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Яршалыда Белоруссия ая киемнәре күргәзмәсе шундый дәвам итә. Бирдә барлык сезоннар өчен ир-атлар һәм хатын-кызларга берничә 100 пар ая киемнәре тәкъдим ителә. Моннан тыш төрек текстиле дә бар. Күргәзмә Үзәк сәүдә үзәгендә урнашкан элекеге балалар дөньясы бинасында. Белоруссиядан килгән сыйфатлы уңайлы ая киемнәрне һәркем бәяли ала. Ир-атлар һәм хатын-кызлар коллекциясының киң сайлау мөмкинлеге шулай арзан бәяләр беркемне дә битараф калдырмаячак. Күргәзмәдә теләсә кайсы сезонга ая киемен табарга була. Вообще белорусская обувь нравится многим. Мы почему и пришли, вот искали, где еще есть белорусская обувь. Почему-то не нам, может быть, люди не знают еще, не нашли. Вот пока вот единственный магазин, вот мы вернулись опять сюда и все-таки купили здесь. Күргәзмәдә шулай ук төрек текстиле дә тәкъдим ителгән. Монда сыйфат һәм уңайлыкны бәялүчеләрне сөендерә торган төрле үй уңайлыкларын сатып алырга мөмкин. Юрганнар һәм мендәрләр, кровать комплектлары һәм плетлар йомшаклык һәм уңайлылык белән аерылып тора. Вчера по совету продавца приобрел себе подушку. Сказали, что она снимает стресс и дает возможность хорошо выспаться. Думал, что шутят. Но действительно проснулся полный энергии и сил. Решил приобрести себе еще 4 подушки. Себе, маме и любимой теще. Подушки очень отличные, всем советую. Такие комплекты подходят для тех, кто ценит качественный и здоровый сон, ведь от него зависит запас бодрости и сил здоровья нервной системы. Одеяло из комплекта имеет уникальный дизайн стежки. Оно может использоваться как легкое летнее одеяло или как демисезонное, благодаря своему дышащему наполнителю. Такие комплекты очень легко стираются вместе с одеялом, избавят вас от процедуры упаковки одеяла в пододеяльник. Белоруссия ая киемнәрен һәм текстильне Мусачил проспекты 55Б Үзәк сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы 10-нчы бүлек адресы буенча алырга була. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Хайп-тюнинг – это про стиль, эмоции и комфорт. Здесь вы найдете эксклюзивные диски на любой автомобиль. Большой выбор шин, который вы можете приобрести в рассрочку. А при покупке дисков и шин – шиномонтаж в подарок.